Татарстан Республикасы Милли музейі үзінің жайғы сәхнәсендә тамашашылар үшін түрліден түрлі программалар әзірләп һәр даим тәқдим етіп тұра. Шираттағысы татар композиторы пианист Рөстәм Яхинның туына 100 ел тулу оңайынан ұйыштырылды. Әлеге матур тамашаны хәбәршебез Фәннүр Хәсәновтай қарап қайтты. Кешелек тарафыннан музыка уен кораллары бик борынгыдан уйлап чыгарыла башлаган һәм бүгенге көнгә кадәр әлеге музыка уен кораллары кулланышта тора. Татар халкының бийек талантлары уйнаган музыка уен кораллары милли музейларда саклана. Рөстәм Яхинның 100 еллык юбилее уңаеннан милли музей музыка уен кораллары күргәзмәсе дә оештырып, тамашачыларыбыз хузурына тәкъдим итте. Әлеге күргәзмәдә виртуоз гармунчы Фәйзулла Туишев гармуннары, бийек композитор Нәҗип Җиһанов уйнаган домра, легендар дирижер Натан Рахлин коллекциясеннән музыка уен кораллары һәм әлбәттә Рөстәм Яхин уйнаган рояль куелган. В концерте сегодняшнем пафоса не будет. Әлеге проект көтелмәгәнрәк укылышта ачылачак. Рөстәм Яхин безнең өчен зур үрнәк шәхес, ләкин бүгенге кичәдә Рөстәм Яхинның әсәрләре генә түгел, Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһанов, Александр Ключеров, Рәшид Калимуллин, Сәйяр Хәбибуллин һәм башка композиторларыбызның әсәрләре джаз форматында яңгыраячак. Ни өчен шулай? Чөнки әйбәт музыка, Рөстәм Яхин әйткәнчә, аңлатсак, яхшы музыка ул һәр чорда да яхшы булып яңгырый. Тамашачыларыбызга икенче яңгырашта ишеттерәсебез килде. Рөстәм Яхин күренекле композитор, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, татар композитор мәктәбе үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Ул күренекле камера вокаль һәм камера инструменталь музыка остасы, татар җыры һәм романсын, милли характерлы инструменталь миниатюра жанрларын яңа дәрәҗәгә күтәрүче. Бүгенге көндә Рөстәм Яхин иҗаты татар милли классикасы, ә аның исеме исә милли тарихның бер өлеше булып тора. Фәннүр Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.